Бөтәһенә лә сәлам. Йогала иң авыр нәмә келәм түшәү тигән. Шуға без бүген келәмһеҙ башлайбыҙ. Бөгөнгө комплекс, бөгөнгө крия зиһендең 10 ҡалыбы тип атала. 10 тел сознания. Тәү сиратта әҙерәк умырға һөйәктәребеҙҙе эшләтәбеҙ, тәнебеҙҙе йылытабыҙ. Ябай позаға ултырып, аяҡтарыбыҙҙы тотабыҙ ҙа, тын алғанда алға ынтылып, тын биргәнгә артҡа эйеләбеҙ. Тын алыу һәм тын биреү иң мөһиме. Яйлап башлайбыҙ. Һәр бер хәрәкәтте тойоп, белеп, тәнебеҙҙең яуаптарын ишетеп. Был күнекмә умырғабыҙҙың аҙ өлөшөн эшләтә. Бил тирәһен, таз тирәһен. Тын алыуҙы онотмайбыҙ. Хәҙер амплитуданы көсәйтәбеҙ. Тын алыуҙы, тын биреүҙе шәбәйтәбеҙ. Тик бөтөн умырға һөйәктәренең эшләүенә иғтибар итәбеҙ. Һуңғы 10 секунд. Тын алып, өҫкә ынтылабыҙ. Яурындарҙы күтәрмәйбеҙ. Бары тик баш менән умырға һөйәктәрҙе вис һуҙабыҙ. Тын алабыҙ. Тын бирәбеҙ. Тағы бер тапҡыр. Һәм тын биреп, ныҡ итеп тубыҡтарыбыҙҙы тотабыҙ. Әйләнеүҙәрҙе башлайбыҙ. Икенсе күнекмә. Яйлап ҡына, ҡабаланмай сағына. Тик әкрен-әкрен амплитуданы арттырабыҙ. Алға барғанда тын алабыҙ, артҡа киткәндә тын бирәбеҙ.
Тулы күкрәк менән тын алабыз. Хатта күкрәк менән түгел. Йога сатын алабыз. Диафрагма менән. Уртала туктап, тын алабыз да башыбыз менән өскә үреләбез. Тын бирәбез һәм икенче якка әйләнүне башлайбыз. Иягебез менән тулыгынса бер түңәрәк һызырга тырышабыз. Әйләнүне туктатып, өскә ынтылабыз тын алганда. Тын бирәбез дә яурыннарда тотабыз. 4 бармак алда, баш бармак артта. Кулакайга борылганда тын алабыз, уң якка борылганда тын бирәбез. Терһәктәрне аска төшермәйбез. Яурындар ергә параллель рәвештә хәрәкәт итә. Игътибарды тын бирүгә игътибар итегез. Әгәр тын бирүдә юнәлтһәгез, ул сакта тын алу да, кулакайга борылу да актив рәвештә ныгынасак, шәбәясәк. Бармактарды яурындардан айырып, гьян мудрага йыябыз. Баш бармак һәм хук бармак берләштерелеп, өскә карый. Яйлап терһәктәрдә һәм кулларда өскә күтәрәбез. Һәр бер әйләнү менән, һәр бер борылу менән өскәрәк тә өскәрәк. Тәнебезне тоябыз,
тәнебез нинди жауаптар бирә, biz тыңлайбыз, сизәбез. Һәм уртала туктап, баш өстендә устарыбызны берләштерәбез. Тын алабыз. Тын бирәбез. Кулларны тубыктарга һалып, башта әйләндерә башлайбыз. Алгы өрүштә тын бирәбез. Арткы якта тын алабыз. Кабуланмыйбыз бер кайдага. Уртаны туктатып, икенче якка башлайбыз. Тын алып, уртаны туктайбыз. Тын бирәбез. Хәзер аяктарны киң яйып, иеләбез. Мотлак рәвештә тазды карайбыз, дөрес утырамы? Бөкрәйеп утырмайбыз микән? Әгәр бөкрәябез икән, ул сакта аяктарны җыентырабыз. Мөһим булганы комфорт. Яйлап, даими рәвештә, тамсы, безнең тәнебез дә үзгәрәсәк, һәм без бу күнекмәләрдә бик анһат эшләрбез. Кулларны өскә күтәреп, тын алганда өскә ынтылабыз, тын биргәндә аякка әйләбез. Ул аяктан башлайбыз. Бу күнекмә жизненный нерв тартылуы дип әйтәләр. Өскә ынтылып тын алабыз. Һәм тын биргәндә аяк устарына тотынабыз да, әгәр аяк устарын тота алмайбыз икән, тубыктарны кайда буебыз җитә, шунда тотынабыз да, алга иелә башлайбыз. Тын алганда өстә, тын биргәндә астка иеләбез.
Тын алабыз. Умырга һөйәктәрен вис турайтабыз. Умыргабызды турайтабыз. Өскә ынтылабыз. Тын бирәбез. Аяктарды берләштереп ялтырабыз. 1-2 секунд. Аяктар бергә. Тәпәйләр бергә. Өскә ынтылабыз. Һәм аяк остарын тотырга тырышабыз. Бөтен тәнебез рәхәтләнеп аска төшә. Әгәр буебыз җитмәй икән, ул сакта туктарга кайда буебыз җитә, шунда ынтылабыз, шулай итеп ял итәбез, тын алабыз. Тыныс, рәхәт. Муеныбызды көсәндермәйбез. Башыбыз рәхәтләнеп аска төшсен. Бөтен тәнебез ял итә. Яйлап башыбызды күтәрәбез. Тәнебезде турайтабыз. Тын алабыз. Тын бирәбез. 1-2 минутка шавасанага ятып ял итәбез. Шавасана бу күнекмәнең иң кәрәкле, бу комплекстан иң кәрәкле өлеше. Әле генә бөтен эшләгәннәребез шавасанага ятканда үз тәэсираттарын, тәэсирләрен безгә йогынты яһай. Шавасана күнекмәнең иң мөһим өлеше дип әйткәндә була. Чөнки бу шавасанага ятканда криялы комплекста эшләгән бөтен күнекмәләрнең тәэсире ошонда тоела, тәнебез аны кабул итә һәм тәнебез шулай итеп үзгәрә. Яйлап кыбырлайбыз. Кулдарыбызды, устарыбызды, тәпәйләребезде хәрәкәтләндерәбез. Тулыктарды өскә күтәреп, 1-2 уңга һулга алып алабыз.
һәм күтәрәбез. Был ялыну, разминка булды. Хәзер иһә комплексты башлайбыз. Комплекстың тәүге 3 күнекмәһе нәфсене бөтерү күнекмәләре дип атала. Искоренение эго. Ятабыз. Ятып, башты күтәрәбез. Баштан һуң кулдарды һәм аяктарды 15 см, 20 см өскә күтәрәбез. Ошолай итеп торып, дыхание огня башлатабыз. Ут нәфсе. Башты төшермәйбез, аяктарды төшермәйбез, кулдарды төшермәйбез. Әгәр авыр икән, ул сакта берәр аяктарды төшерергә була. Тик икеһен бергә төшерергә ярамай. Әгәр тагы бер ысул бар, таз астына йомырыктарды койһак, ул сакта анһатрак була. Карашыбыз аяк остарына карай. Соңгы 10 секунд. Тын алабыз. Һәм тын биреп рәхәтләнеп ятабыз. 1-2 секунд, 1 секунд. Әле генә эшләгәннәребезнең, булган бөткәннәрнең ниндәй тәэсире хис итеп тоеп алабыз. Тәрән тын алып, тын бирәбез. Тын алганда игътибарыбыз кендек тирәһендә. Тын биргәндә бөтен тәнебезгә энергия таралган булмак була. Һәм яйлап дәвам итәбез. Тубыктарды түшкә тартып алабыз. Якынайтабыз. Башыбызды күтәреп, тубыктарга табан ынтылабыз. Башы менән. Һәм ошол рәвештә ут тын алуын эшләйбез.
Әгәр башты тотуы ауыр булһа, ул саҡта бер ҡул менән башты тоторға була. Тотмаһаҡ хәйерлерәк. Тик тотмаһаҡ хәйерлерәк. Тын алабыҙ, тын алғанда башты тубыҡтарға ынтылабыҙ, баш менән тубыҡтарға ынтылабыҙ. Бер нисә секунд шулай итеп туҡтайбыҙ. Һәм тағы бер 10-20 секунд шавасына ятып алабыҙ. Күтәрелеп, ябай позаға ултырабыҙ да. Ябай поза тигәндә, был поза полулотоса. Ярым лотос позаһы. Беҙҙең башҡорттарҙың өйрәнелгән поза ошолай. Кем теләй, әлбиттә, тулыһынса лотосҡа ла ултыра ала. Ябай позала ултырып, ҡулдарҙы өҫкә күтәрәбеҙ. Бармаҡтарҙы ошолай итеп берләштерәбеҙ. 4 бармаҡ. Бармаҡ баштарына барып етә. Бармаҡ төптәренә барып етә. Баш бармағыбыҙ ситкә ҡарай. Һәм ошолай итеп ҡулдарҙы өҫкә күтәреп, ут тын алыуын эшләйбеҙ. Һәм ҡулдарҙы ошолай итеп күтәреп, ут тын алыуын эшләйбеҙ. Яурындарҙы күтәрмәҫкә тырышабыҙ. Тын алып,
Баш бармактарды баш өстүндө бирлештиребиз. Bir neçe sekund kütəbiz şol rəvişdə. Tın birməyəbiz. Həm tın birib, qollarda asqa törüşdürəbiz. 1-2 sekund nime bulganın, nime bütkənin toyup alabız. Kim terək hou sirgə, hou sip alsalı bola. Kiləhi künükmə, döyələ yürü. Қолдар менен аяқтарды тұтабыз. Алға барғанда тын алабыз. Артқа кеткенде тын беребиз. Барга hüyekтербиз хәрәкәттерге өйрәнгәс, амплитуданы кыскартып, шәберәк эшләй башлабыз. Бында иң мөһиме тын алу, тын беру. Тулыһынса тын бирергә кирәк. Үзебездә бер нимә лә калдырмай, юмарт рәвештә. Һуңгы 10 секунд, әгәр мөмкин булһа, әгәр эшләй алһагыз, шәберәк эшләгез. Тын алып, өскә үреләбез, өскә ынтылабыз. Тын биреп 1-2 секунд нимә булганын, нимә бөткәнен тоябыз.